Төсләре матур, куркынычсызлык таләпләренә туры китереп ясалганнар. Казаннан килгән подрядчы оешма Нурлатның 7 балалар мәйданчыгын җиһазлар белән тулыландырган. Гагарин урамы 6-нчы йорт янындагысы үз хуҗаларын тапкан инде. Бу карусельларны 2 ай инде куйганнарына бик шатландылар инде балалар. Без дә шатландык. Мәктәптән соң яратабыз шул карусельларда уйныйбыз инде. Монда күршеләр белән чыгабыз. Аннары каникулларда, каникуллар булганда инде мәктәптән соң инде килә идек карусельга. Шулай инде күңелле булды бу карусельне ясагач инде. Монда балалар да күп яшәгәнгә күрә инде шул карусельне куйдылар. Дружба урамы 66-нчы йорт каршындагы уен мәйданчыгын матурлатуны сорап, яшәүчеләр күптән мөрәҗәгать итеп килгән. Бүген алар таучык, таган белән яңа утыргычлар һәм шүп савытларына шатлана ала. Ничә елдан бирле хәзер детский площадкаларга менә шундай оборудование койлар. Бик әйбәт, халыклар бик довольны. Хәзер көнгә хәле 5 домның каршысына шушы оборудованиелар бар. Шатланалар, җәйкән балалар бик күп балалар домнардан 5 этажлы булыштан чыгарга, уйнарга әниләре белән рәхмәт итәләр, короче, администрация бик зур рәхмәттәр. Тельман урамы 5-нче һәм 7-нче йортта быелгы программага кереп калган. Буш торган ишек алдында бүген заманча уен җиһазлары басып тора. Күп санлы халык сорауларын искә алып инде шәһәр бюджетыннан һәр елны детский площадкаларга абарынлар күбенчә акча бирелеп бирелә. Мына 2015 елда да бу 800 мең акча каралган иде. Һәм 7 дворда ул детский площадкаларны куелды инде. Һәм киләчәктә дә бу дәвам итәчәк. Балалар өчен җиһазлар урнаштырылган урамнарда яшәүчеләр арасында шул да булдымы уен мәйданчыгы дип ризасызлык белдерүчеләр дә юк түгел, ләкин барысы да финансларга барып терәлә дип белгечләр. Әйтик, менә шундый кичкенә генә бер таучык урнаштыру да шәһәр бюджетына 60 мең сумга төшкән.